Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 март дүшәмбе. Туры эфирдә сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга күтәренке кәеф, файдалы атна теләп калабыз. Тарихка бүгенге көн нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турда алдагы минутта кыскача булыр. Бөтен дөньяда 20 мартта Берләштерелгән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән Җир көне бәйрәм ителә. Оешманың мөрәҗәгатендә булай диелгән: Җир көне ул барлык кешеләрнең игътибарын аларның уртак йортлары булган Җир планетасын аңлауга җәлеп итү, безнең бөтен җир уртаклыгын һәм бер-беренә бәйлелекне тою өчен билгеләнгән махсус вакыт. Бүген халыкара астрология көнен билгеләп үтәләр. Астрология йолдызларның җир дөньясына һәм кешегә булган йогынтысы турындагы мәгълүмат бирә. Астрология бик борынгы заманнарда барлыкка килгән һәм астраль мифология белән тыгыз бәйләнгән. Бүген үзенчәлекле һәм матур бәйрәмнәрнең берсе 20 март көнне халыкара бәхет көнен билгеләп үтәләр. Һәр кеше тормышында бәхетнең мөһимлеген тану һәм бәхеткә омтылу барлык кешеләр өчен дә уртак теләк булып тора дигән идеяны хуплау максатыннан уздырыла. Яз табигатьнең вәгъдәсе, ә вәгъдә ул өмет. Җанда мең өмет уяна, язлар килсә көлеп. Фәнис Яруллин. Бәхет көне белән сезне, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәхетле булу сире бик гади икән бит. Моның өчен бары тик үзегезне бәхетле иткән эшләрне генә башкарырга кирәк. Студиябызның кунагы да бу фикер белән килешә торгандыр. Һәр туган көнгә шөкер кылып, тормышын күркәм эшләр белән тутырып, матур гында Мөнбәр дини татар театры җитәкчесе, Нәшид дини җырлар башкаручы, педагогика фәннәре кандидаты Ильяс Халиков. Хәерле көн, Ильяс әфәнде, исәннәрмесез? Ассаламу алейкум, Эльза ханым, хәерле көннәр барыгызга да. Иң беренчедән, без инде әлбәттә сезне тормышыгызда менә әле шушы көннәрдә генә булган матур, зур вакыйга белән тәбрик итәсебез килә. Сез Татарстанның атказанган артисты дигән мактаулы, лаеклы исемгә лаек булдыгыз. Чын күңелдән тәбрик итәбез. Аллаһ рәхмәт яусын шушы матур сүзләрегезгә, котлауларыгызга. Чынлыкта да безнең өчен, безнең гаилә өчен бик күркәм, шундый матур бүләк булды инде. Менә быел үземә ничектер 40 яшь тулуыма мондый бүләкне алырмын дип уйламаган идем дә. Әле шунда да әйтергә кирәк, менә бу дини җырлар башкаручылар арасында бу беренче тапкыр булды тарихта, беренче тапкыр бирелде. Беренче тапкыр бирелде, ягъни икенче төрле әйткәндә инде менә безнең татар ислам мәдәниятен күтәрү максатында эшләгән эшләрем өчен һәм шушы дини җырларны иҗат иткән өчен Мөнбәр татар дини театры оештырып шушы Россия күләм татарларга ислам кануннарын һәм кыйммәтләрен аңлату йөзендә эшләгән өчен Алла рәхмәт белән үзебезнең рәисебез Рөстәм Нургали улы Миннеханов кулыннан менә шушындый мактаулы исемнәр аларга насыйп булды. Катлыйбыз тагын бер кат чын күңелдән. Нәшидләр башкаручы дип әйтәбез. Нәшидләрнең килеп чыгуның үзенең бер тарихы да бар икән. Тамашачыларны таныштырып китсәгез иде. Нәшид дигәндә инде менә дин тарихына да күз саласыбыз килә. Чөнки Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тарихына күз салсак, Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытта, аны Мәдинәдә яшәүче мөселманнар көйләп, гимн иттереп инде аны зурлап чакырганнар, көткәннәр, каршы алганнар. Һәм менә шул вакытта менә бу нәшидне инде белмәгән мөселман илләре юк, аны шушылай дип көйлиләр. Хәтта бездә менә бу дини нәшидне татарчага тәрҗемә итеп халыкка тәкъдим итәбез. Чөнки менә күп кенә чит илләрдә булганыбыз бар, Төркиядә, Гарәп илләрендә. Әгәр дә берәр таксистка утырсаң, шушы җырны көйләсәң, шушы нәшидне инде. Алар да кушылып, шушы нәшидкә кушылып, безне сөендерәләр. Мин үзем дә шаккатам. Менә мөмкин булса, бәлки инде көйләп тә китергә мөмкин. Рәхим итегез, рәхим итегез. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع Ай тулыды җир өстенә, калкулык арасыннан. Безгә шөкер итү кирәктер, исламга дәгъват итүгә. Һәм менә шулай итеп ул үрелеп бара инде бергә. Теге аны Пәйгамбәребезне хузурлыйлар, Пәйгамбәребезгә салават әйтәләр.
Һәм менә безнең яшь буын мөнәҗәт әйтүчеләребез дә бу инде нәшидне үзләренә кабул итеп, үзләренең конкурсларында, фестивальләрдә инде матур итеп көйли башладылар. Бу киләү генә түгел бит әле, монда тәрбияви шулай ук мәгънә ята, шулай бит. Нәшидләрне иҗат итүдә сезгә тормыш иптәшегез Нурфия дә зур булышлык күрсәтә икән бит. Аны да искә алып китсәк, бик әйбәт булыр иде. Аллага шөкер, менә шаккатып инде субханалла, мәшалла дип әйтәсем килә, теге күзләр тия күрмәсен. Без Нурфия белән бер тандемда бергә иҗат итәбез. Аның шигырьләренә мин инде көйләр язам. Әлбәттә, менә бу Татарстанның атказан артисты исемен алуда да аның өлеше бик зур. Киләчәктә менә шулай бергә матур гына инде иҗат итеп яшәргә насыйп булсын. Кай вакыт әйтеп куям инде мин, теге туйлар вакытында да, никахлар вакытында, алып барган вакытта менә хатынның сүзен көйләп йөрим инде дип. Шулай да хатынның әлбәттә пәйгамбәребезнең дә иң булышчысы, аның ярдәмчесе, аның киңәшчесе аның хатыны булган. Һәм менә ислам динен инде Аллаһ субхана ва тәгалә Җәбраил фәрештә аркылы пәйгамбәребезгә иңдергән вакытта иң беренче булып ислам динен кабул итеп алган кеше дә аның тормыш иптәше хатыны була. Шуңа күрә үзебезнең тормыш иптәшләребез безгә ярдәмче булса, алар белән бергә матур яшәсәк, ирне йөрткәндә хатын дип әйтәләр бит. Ирне юк иткәндә хатын дип әйтәләр. Аннан соң әйтәләр, тагын берне әйтеп китим инде, бер мәкаль. Акыллы атын мактар, җүләр хатыны мактар ди. Шуңа күрә дә матур урталыкта яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Бик тиздән Рамазан айына аяк басабыз, ураза башланып китә. Менә сезнең өчен, мөселманнар өчен ураза, Рамазан нинди мәгънәгә ия? Рамазан айы инде ул безнең бөтен мөселман өммәт өчен бик зур бәйрәмнәрнең берсе. Чөнки һәрбер мөселман кешесенең Рамазан айында ураза тоту фарыз, тиешле эш, әгәр дә сәламәтлеге булса, мөмкинлеге булса. Шуңа күрә дә инде Рамазан айын бөтен кеше дә көтеп ала. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән бер хадисендә, әгәр дә минем өммәтем бу Рамазан айының никадәр кадерле булганын белсәләр ди, алар ди 12 айны да Рамазан айы булсын дип теләрләр иде дип әйткән. Шуңа күрә әйтәсебез килә инде, менә барыбызны да, әгәр дә мөмкинлегебез булса, без Рамазан айында уразалар тотып, үзебезнең күңелебезне, үзебезнең гөнаһларыбыздан пакъланып, шушы Рамазан айы дәверендә тәрбияләсәк иде. Чөнки Рамазан айы ул мәдрәсә айы. Анда үзебезне тәрбиялибез, үзебезнең гөнаһларыбызны гафу итүен сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Һәм шулай ук инде иртәдән алып кичкә кадәр ураза тотабыз бит. Аннан соң мәчеткә барып намазлар укыйбыз. Шуңа күрә дә менә бу Рамазан айының бәрәкәтен тойган кеше ул аны яңадан көтәчәк икенче айга кадәр. Бу үз өстендә ныклап эшләү дигән сүз бит инде, шулай бит. Менә хәтта икенче төр әйткән вакытта безнең бит инде телефоннарыбыз бар һәрберебезнең дә. Менә телефонның зарядкасы бетә бит. Бер көнгә җитә инде, я ярты көнгә җитә, я 2 көнгә җитә. Менә шушы Рамазан айында алган шушы заряд безнең ел буена җитәргә тиеш. Шуннан без матур итеп заряд алып чыгабыз икән. Икенче Рамазанга кадәр үзебезнең камил рәвештә җаныбызны, үзебезнең рухи тормышыбызны, үзебезнең тормышыбызны дөрес рәвештә алып бара алачакбыз. Шуңа күрә дә Рамазан айында үзебезне дөрес тәрбияләсәк иде. Әлбәттә, монда инде теге ураза тоткан кешегә ашауны да җайларга кирәк, йокыны да җайларга кирәк. Шулай ук инде таравих намазларында катнашырга да кирәк. Әлбәттә, кай вакытта менә мин инде башкача аңлатасым килә. Безнең бит инде менә спортсменнарның тренерлары була, әйме? Тренер кеше, мәсәлән, үзенең шәкертенә, үзенең укучысына бик күп нагрузка бирсә, бик көчле итеп. Мәсәлән, штанга 100 кг күтәрәсе урынга, ул 150-не бирә икән, ул икенче көнне тренировкага килми. Авыртып, яки инде куллары авыртып. Һәм менә Рамазан айының да шушындый үзенчәлеге бар. Без теге кай вакытта үзебезнең тиешле эшебезне онытып, вак әйберләргә тукталып, менә тиешлесен онытабыз икән. Мәсәлән, без ураза тотырга тиешле көн дәвамында. Һәм өстәмә намазлар бар бит инде. Таравих намазы бар. Шулай ук инде төнге намазлар бар. Үзең генә укый торган. Кай вакытта кайбер кеше төнне буе йокламыйча, мәсәлән, уздырада, аннары көне буена ураза торырга бик авырга кала. Шуңа күрә иң беренче чиратта безгә үзебезнең шушы ураза тоту турында уйлап, теге тиешле әйберне ашап,
нинди безгә нинди кирәк безгә көн дәвамында безнең сәламәтлегебезне дә бит кайгыртырга кирәк. Кай вакытта сәхәр вакытында һәм ифтар вакытында күп ашап куеп, аннары ашказаныбыз бозылырга мөмкин. Шуңа күрә дә менә һәр яктан үзебезне җайлап көйләп алырга тиешбез. Белемнәрне каян алырга тиешбез без менә бу турыда? Белемнәрдә хәзерге вакытта безнең бит инде Татарстан дини нәзарәтенең дәгъват бүлеге бар, укыту бүлеге бар. Шулай ук менә Хузур каналы бар бит инде, үзегез беләсез, дини канал. Алардан менә тиешле мәгълүмат чыга. Һәм инде төрле сайтларда, әлбәттә, үзебезнең Татарстан җирлегендә намаз вакытлары бирелгән, кояш качан бата, кояш качан чыга. Һәм алардан инде мәгълүмат ала алабыз. Тиешле һәм дөрес мәгълүматлар инде, шулай бит, әйе. Һәм әйтәсе килә, менә безнең һәр Рамазан аенда мәчетләребездә ифтарлар оештыру бит инде, авыз ачтыру мәҗлесләре бар. Анда хәзрәтләребез вагызлар сөйлиләр. Халыкны үзебезнең килгән мәчеттә килгән шушы безнең мусульман кардәшләребезне вагызлыйлар. Менә алар да бик күркәм булып безнең халкыбызга теге намазга басарга, мәчеткә йөрергә булышлык итәчәкләр алар. Без шуңа күрә дә юкка гына әйтелми бит инде. Рамазан ае зур бер мәдрәсә ае. Һәм шушы мәдрәсә аенда үзегезнең белемегезне ныгытып, тормышыгызга тагын да матурлык, күркәмлек өстәгез дип. Менә бу уразалар тоту бу күңелнең шулай үзенең чакыру булырга тиеш микән? Әллә инде менә теләгең булмаса да барыр мәҗбүри тоторга кирәк микән? Ничә уйлыйсыз? Бу безнең Рамазан ае мусульман кешесенең 5 фарызының бер баганасы дип атала инде. Менә намаз уку бит инде безгә фарыз. Шулай бит. Иман кәлимәсен китерү фарыз. Рамазан аенда ураза тоту фарыз. Аннан соң инде закат бирү, ягъни байлыгың булгач, байлыгының 40-тан бер өлешен син инде ятимнәргә бирәсең һәм акчаң булган вакытта, акчаң булса хаҗ сәфәрен үтәргә. Менә шушы 5 багананың берсе Рамазан аенда ураза тоту. Моны инде беренче чиратта бөтен кеше тота ала. Сәламәтлек кенә кирәк, теге монда байлык та кирәк түгел, монда инде әлбәттә хәзер мөмкинлекләр бар. Чагыштырып карасаң, менә безнең әби бабайлар бит инде советлар заманында әлбәттә җәйге эссе көннәрдә бик авыр рәвештә ураза тотканнар. Безгә бит хәзер бөтен әйбер ачык, Аллаһка шөкер, мәчетләребездә ишекләр ачык, мәдрәсәләребездә ишекләр ачык. Кирип укып, шушыннан белем генә алып, үзебезнең тормышны матурлыкка, күркәмлеккә генә бурырга кирәк була. Шуңа күрә менә бу шөкер дөньяларын кулланып инде үзебезнең тормышны тагын да матурайтырга насыйп булсын. Әлбәттә, хәтерләсәгез, менә элек бит әби бабайларның укырга намазлыклары да булмаган, алар качып кына намаз укыганнар. Хәзер менә дәүләт эшлекләре дә, шулай ук инде җитәкчеләребез дә барысы да менә шушы мусульманга фарыз булган 5 багананың берсен Рамазан аенда ураза тоталар, Аллаһка шөкер. Ильяс әфәнде, бүген бәхет көне дип әйттегезме тапшырыгыбызның башында? Сез үзегезне бәхетле дип саныйсызмы? Аллаһка шөкер, алхамдулилlah, бәхетле дип саныйм. Чөнки безнең менә Пәйгамбәребезнең тагын бер матур яраткан дугасын искә төшереп китәсем килә. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина азабан-нар дигән дуганың тәрҗемәсе. Ягъни инде тәфсире: Я Раббым, миңа 2 дөньяны бәхетен бир һәм кыямәт көнендә мине сакла дигән сүзләрне үз өчен ала. Без менә мусульман кешесе һәм инде бөтен үзебезне мусульман дип саныйбыз икән, Аллаһ Тәгаләдән 2 дөньяны бәхетен сорарга тиеш. Бәхет ул минемчә кем ничек аңлый? Кемдер сәламәтлеккә бәйләргә мөмкин, кемдер бәйләргә мөмкин бит инде бу әтиянинең булуына, балалар булуына һәм байлык булуына. Әмма булар барысы да менә безнең Аллаһның рәхмәте белән бу дөньяда без бәхетле икән итеп үзебезне саныйбыз икән. Ул бәхет бит менә минем бүген студиягә килү үзенә күрә бер бәхет. Сез белән сөйләшеп утыру үзенә бер бәхет. Өйгә кайтып хатын белән, балалар белән чәй эчеп утыру үзенә бер бәхет. Әниебезнең хәйр фатихасына үзе зур бәхет. Менә шул ук больницаларга кирсәң дә халыкка карыйсың бит инде, анда нинди генә кеше, нинди генә авыртулар юк. Алар белән үзеңне чагыштырып карыйсың да, мин аларга караганда бәхетле икән дип уйлыйсың. Шуңа күрә чагыштырып караган вакытта без Аллаһка шөкер, бездән дә бәхетле кеше юк. Бигрәк тә безнең җәмгыятебездә инде менә укыту мәсьәләсе дип әйтик микән, анда кружокларга йөрү дип әйтик микән. Шуңа күрә шөкер Аллаһ, без дә кабат хак иманга кайтабыз, Коръән аятлары укып, яшәсен, үссен безнең балаларыбыз дип тә әйтеп куясым килә. Шулай булсын, әйе. Шулай булсын.
Инде тапшырыбыз ахырына якынлашты. Менә иң изге теләк нинди теләк булыр икән сезгә, безнең мөселман кардәшләребезгә шушы изге Рамазан аеннан? Hürmetli Müslüman kardeşlerimiz, hürmetli din kardeşlerimiz, үзен Müslüman дип һәм санаучы туганнарыбызга менә 22 март көнне безнең инде Рамазан ае керә кич белән ясту яки кичке намазны укыгач инде ясту намазын фарзын укыгач барыгызны да таравих намазларына чакырабыз мәчетләргә. Аннан соң инде шул таравих намазларын укыганнан соң өйгә кайтып, сәхәргә будильникны куеп, Алла рахматы белән сәхәргә торып, ризыкланып, уразага, Рамазанга кергән насыйп булсын. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, Рамазан ае матур, мүбәрәк булсын дип әйтәсез килә. Сезгә бик зур рәхмәт. Без инде тапшырыбызны менә сез иҗат иткән иң беренче менә шушы нәшидләр белән тәмамлыйсыбыз килә. Тамашачылар белән иртәгә кадәр мин сау булашам.